Безнең телерадио компания Русфон хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген 15 яшьлек Риназ Зарипов тарихы. Табиблар аңа сирәк очрый торган генетик авыру онковисцитоз диагнозын куйган. Риназга кыйммәтле дару препаратлары кирәк. Без гаиләгә бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Моның өчен 55-42 номерына дети сүзе белән СМС хәбәр җибәрүдә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Риназ Зариповка урамда йөрү бәхете гел тәтеми. Ул еш авырый, шуңа урамга да сирәк чыга. Салкын тиеп, йогышлы чир эләктерсә, аның өчен бик куркынычлы. Малай кечкенәдән бронхларны, бавыр һәм ашказаны асты авыруларын китереп чыгара торган сирәк генетик авырудан интегә. Гел йөткерде, тыны кысылды, күз алдында хәле китте, үпкәсе ялкынсынды. Антибиотиклар белән дәваладылар, тик берни дә булышмады. Риназга 9 ай тулгач барысы да ачыклана. Табиблар аңа онковисцитоз диагнозын куйган. Бу авыру сирәк очрый. Сабый күп дарулар кабул итә. Хастаханәдә табибларга еш күренә. Һәр көн аның сәламәтлеге турында кайгыртып уза. Когда вот мы дышим, всегда есть слизь. И она у нормального человека нормально отходит. Баланың тыны кысыла, шуның өчен махсус өстәмә ферментларны куллана. Шулай ук сулыш алу күнекмәләренә дә игътибар итәбез. Бу процедура аның хәлен беркадәр яхшырта. Риназ безнең янда гел көлде, шаярды. Беренче карашка аны авыру дип тә әйтеп булмый. Тик дәвалап булмый торган авыру Риназга мәшәкатьләр китереп чыгара. Ул буш вакытында гитарада уйный, чех телен өйрәнә һәм музыка иҗат итә. Малайның дуслары гына юк. Кай чагында Риназга аралашу җитми. А вот насчет общения со сверстниками, да, не хватает, потому что целый день дома, только с родителями. В общем, не хватает общаться, да. Риназ өчен һәр көн зур сынау. 14 ел инде шулай. Башта табиблар авыруның үсешен тоткарлаган, тик яшьтән үк сәламәтлегенә зур зыян салган. Риназ организмында дәвалап булмый торган бактерия таралган. Бу бактерия белән гел көрәшеп торырга кирәк. Хыялларны тормышка ашыру өчен Риназга кыйммәтле дару кирәк. Бер төргәге 100 000 сумнан артык тора. 6 төргәк кирәк. Даруларның гомуми бәясе 618 000 сум. Гаиләнең бу кадәр акчасы юк. Без Риназга бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен дети сүзе белән 5542 номерына СМС җибәрүдә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Ойзилә Батырханова, Лилия Талипова, Татарстан яңалыклары.